Умартачылык ата-бабаларыбызның борынгы кәсебе һәм ул элек-электән үк табыш чыганагы булган. Әмма әлеге шифалы, файдалы, шул ук вакытта татлы ризыкны җитештерү өчен умартачыларга бал корты кебек эшләргә, күп тырышлык, хезмәт куярга, бик күп төрле проблемаларны шишәргә кирәк. Район умартачылары тарафыннан килеп туган проблемаларны шишу, тагында белемнәрен, тәҗрибәләрен арттыру, кызыксындырган сорауларны җаваплар эзләү, алу максатында район хакимиятенең утырышлар залында семинар-киңәшмә оештырылды. Районның мәгълүмати консультация учреждениесе директоры Рифгат Кадыргулов умартачыларга тәкъдим ителүче дәүләт программалары белән таныштырды. Район ветеринария станциясе җитәкчесе Азамат Рахманов умартачыларны рәсмиләштерү, чиплы хакында тәфсилләп сөйләде. Пасека обязана зарегистрировать в государственной ветеринарной службе пасеку, получить идентификационные номера и ветеринарно-санитарный паспорт. Чара кунаклары умартачылык һәм апитерапия буенча Башкортстан фәнни тикшеренү үзәгенең генераль директоры, профессор, биология фәннәре докторы Әмир Ишемгалов үз тәҗрибәсе үрнәгендә умарталарны тәрбияләү, үрчетү, саклау, тукландыру һәм башка бик күп серләре белән ихлас уртаклашты, киңәш тәкъдимнәрен җиткерде. Башкорт дәүләт аграр университеты профессоры, ветеринария фәннәре докторы Варис Туктаров бал кортларының чирләрен дәвалауга һәм профилактикалауга кагылышлы мәсьәләләрне видеослайдлар ярдәмендә конкрет мисалларга, тикшерүләргә үз тәҗрибәләренә таянып аңлатты. Болезней очень много, более 75 заболеваний на сегодняшний день изучено, поэтому, обрабатывая против воротоза, необходимо знать препаратов, чтобы они были более эффективные. Универсальных препаратов нет. Обычно фирмы рекомендуют против всех болезней один и тот же препарат. Так не бывает. Вы это должны помнить, должны знать. Поэтому в каждой группе свой конкретный препарат. Әлеге вакытта районда 329 кеше 3009 умарта тота. Югары яркәйдә туып үсеп, хәзерге вакытта да туган авылында гомер кичерүче, әтисенең кәсебен дәвам итүче, билгеле умартачы Фәрит Бикметов бүгенге көндә бал җитештерүдән тыш умарта оялары эшләү белән шөгыльләнә. Делаю примерно 150-200 ульев в месяц. Реализация идет хорошо. Пчела семей примерно так 150, хәзер штук 30 каганы калдырдым. Киңәшмәне алып баручы район хакимияте башлыгы Илдар Мустафин семинарга йомгак ясады һәм чара барышында яңгыраган сорауларга ачыклык кертте. Гомумән алганда, киләчәктә дә мондый чаралар, үз-ара тәҗрибә уртаклашулар дәвам итәр дип ышанып калабыз. Айгөл Муллаянова, Илеш телерадиокомпаниясе.